Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala adam балларын жер yüzüne жиберуінің төп мақсаты ул да булса миңа кылчылык күрсәтү дип әйтә. Коръәни Кәрим аятларының берсендә Раббыбыз шулай дип әйтә. Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим ва ма халактул җинна вал инс илля лиябудун. Ягъни җиннәрне һәм адам балларын тик мәгә генә бар кылмадым. Жер yüзендәге тормышларын алып барган вакытта төп мақсатлары ул да булса миңа кылчылык күрсәтү дип әйтә Аллаһ субханаһу ва тааля. Кылчылык күрсәтү. Кылчылык күрсәтеп, Раббыбызның тугры кулы булу. Ничек буласың ул дигәндә? Ничек моңа ирешергә соң дигәндә, әлбәттә ки, беренче булып без Аллаһ Тәгаләгә иман китергәннән соң Раббыбыз кушкан гамәл гыйбадәтләребезне җиренә җиткереп үтәргә тиешбез. Аллаһ субханаһу ва тааля кушканнарны үтәргә, аларны чынга ашырырга тырышу кирәк булыр. Ул да булса, ислам диненең 5 баганасы аша да чагыла. Ягъни иман китергәннән соң, шаһадат, ислам диненең беренче баганасын булдырганнан соң, Аллаһ Тәгаләгә иман китереп, ашһаду ан ла илаха иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ дигән сүзләрне телебез белән әйтеп, күңелебез белән кабул иткәннән соң, икенче багана, ислам диненең икенче баганасына тизрәк юнәлү кирәк. Ул да булса 5 вакыт намаз. Аллаһ субханаһу ва тааля намаз турында Коръәни Кәрим аятларының берсендә шулай дип әйтә. Инна салата канат алал муъминина китабан мавқута. Хакыйкатьтә дә намаз мөмин мөселманнар өчен билгеләнгән вакытларда тиешле булды, фарыз булды, мәҗбүри булды. Кайсы вакытлар соң ул дигәндә, без аларны ана Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның сүзләре аша беләбез. Беренчесе ул да булса иртәнге намазыбыз. Кояш чыкканча хәтле укыла торган намазыбыз. Икенчесе Кояшның иң югары ноктага менгәннән соң, авыша башлаганнан соң укыла торган намазыбыз, ул да булса өйлә намазы. Шуннан соң икенде намазы. Кичке намазыбыз, ул да булса ахшам намазы. Һәм соңгысы ул да булса ясту намазы. Ягъни төнге намазыбыз дип әйтсәк тә ялгыш булмас. 5 вакыт намаз. Билгеләнгән бер вакытта кылына торган гамәл гыйбадәтебез, билгеләнгән бер кыяфәттә, билгеләнгән бер рәвештә башкарыла торган гамәл гыйбадәтебез. Моның тәртипләре бар. Бу тәртипләрне саклау, әлбәттә ки, тиешле булды, фарыз булды. Вакыты җитмәс борын бу гамәл гыйбадәткә керешү дөрес булмас. Ләкин кемдә кем вакытында бу гамәл гыйбадәтне уздыра алмады икән, гамәл гыйбадәткә керешә алмады икән, бу кешегә һичшиксез соңрак булса да бу намазын каза кылырга кирәк була. Әмма дә ләкин без беләбез, тиешлесе, иң хәерлесе ул да булса шушы вакытында үтәү. Шушы вакытында үтәү сезнең өчен фарыз булды дип әйтә Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәни Кәрим аятлары аша. Һәм шуның бәрабәрендә без Аллаһ Тәгаләгә кылчылык күрсәткән булып саналырбыз. Аллаһ Тәгаләнең әмер буйрыгына буйсынуыбыз белән аңа кылчылыгыбызны күрсәткән булып саналырбыз. Һәм әле алай гына да түгел, намаз. Намаз дигән гамәл гыйбадәт мөмин мөселманнар өчен бер күрсәткеч булып тора дип әйтә Аллаһ субханаһу ва тааля. Ягъни мөмин мөселманнарны сыйфатлаган вакытта Аллаһ субханаһу ва тааля күп кенә аят кәримәләрдә әйтә: "Ва юқимунас-салата" ди. Ягъни намазларын җиренә җиткереп үтәүчеләр, башкаручылар, намазларында хушугы белән басып торучылар дип әйтә Аллаһ субханаһу ва тааля. Һәм шул ук вакытта шушы намаз дигән гамәл гыйбадәт минем кулларыма бер файдасын да китерә дип әйтә. Иннас-салата танха ганил фахшаи вал мункар. Хакыйкатьтә дә намаз дигән гамәл гыйбадәт, салат мөмин мөселманнарны начарлыктан, бузыклыктан саклый. Аларның гөнаһларын, кимчелекләрен гафу итүгә бер сәбәпче булып тора дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да бу мәсьәләне үзенең хадис шәрифләре аша аңлата. Шуңа күрә дә намаз дигән гамәл гыйбадәт ул да булса мөмин мөселманнарга бер кылчылык дигән төшенчәгә ирешергә ярдәм итә торган гамәл гыйбадәтләрнең берседер. Шуннан соң без беләбез ки, ислам диненең 3нче баганасы ул да булса закат. Аллаһ субханаһу ва тааля тиешле бер микъдарда, тиешле бер күләмдә, нисабы тулган дәрәҗәдә байлык белән бүләкләде икән, шуның бер өлешен чыгарып фәкыйрьләргә, ятимнәргә бер ярдәм күрсәтү. Шуннан соң ислам диненең 4нче баганасы ул да булса Рамазан аендагы ураза. Әле генә узып киткән Рамазан аенда уразалар белән, гамәл гыйбадәтләр белән Аллаһ субханаһу ва тааляга мөрәҗәгать иттек, кылчылык күрсәттек. Үзебезне Аллаһ Тәгаләнең кулы икәнлегебезне белдердек. Әлхәмдүлиллаһ. Һәм шул ук вакытта якынлашып килгән
Ана 5-нче багана, ислам диненең 5-нче баганасы, ул да булса якынлашып килгән хаҗ вакытлары. Гомерендә бер тапкыр гына булса да мөмкинлеге туган кешегә хаҗ кылу шулай ук фарыз булды. Ләкин араларында шушы 5 баганадан тыш, әлбәттә, мөмин мөселман калган вакытларында да Аллаһ Тәгаләнең кулы икәнен онытмаска тиеш. Чөнки шул вакытта да без Аллаһ Тәгаләнең куллары булып калабыз. Нинди генә эшкә керешсәк тә, гаиләбездә дә, укуда да, эштә дә, кайда гына булсак та, нинди генә хәлгә төшсәк тә, авыр хәлләрдә дә, сынаулар килгән вакытта да, рәхәтлектә дә, җиңеллектә дә без Аллаһ Тәгаләнең куллары булып калабыз. Һәрбер вакытны, һәрбер мизгелне Аллаһ Тәгаләнең кулы икәнне онытмыйча тормыш алып барырга Раббыбыз һәммәбезгә дә насыйп итсен. Үзенең рәхмәтендә, үзенең ризалыгында булырга насыйп итсен һәммәбезгә дә. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر.